Хәерле көн дип башлыйм сезнең белән сүземне. Әз-мәз генә булса да таныштырыйм үземне. Мин буламын Әмирә, фамилиям Фардиева. Рас килә ди әнием исемемне. Килдем мин авиатөзелешнең 366 нчы балалар бакчасыннан. Яратып Сөйләшәм үз анам телемдә, Курыкмыйм, оялмыйм, мин бит үз илемдә. Әйткәнен көтмичә, әниемә булышам, Газиземнең өметен акларга тырышам. Тәүфыйклы булырга кирәклеген беләм, Милләтем кызы йөрәгем белән мин. Милләтем дә, телем дә, нәселем дә, горурлыгым минем. Беренче буын без апам Диләрә һәм мин Әмирә. Икенче буын әтием Илдар белән әни Фәния. Әтием Илдар төзүче иде. Әнием Фәния ипи заводында эшли. Өченче буын әтиемнең әтисе Дәү әтием Гилмугаян тәртип саклаучы булып эшләгән. Дәү әнием Флюра даруханәдә эшләде. Хәзерге вакытта алар лаеклы ялда. Дүртенче буын Габделбари бабай белән Нәсимә әбиебез. Габделбари бабам 1923 елның 28 маенда Сарман районын Иске Имән авылында дөньяга килгән. Сугышның башыннан башлап ахырына кадәр катнашып, икенче дәрәҗә Ватан сугышы орден белән бүләкләнә. Җиңүче булып туган авылына кайта, мал табибы булып эшли. Бишенче буын Лотфулла бабай белән Зөбәйдә әбиебез. Алтынчы буын Вәлиулла бабай белән Шәмсия әбиебез һәм җиденче буын Нәсибулла бабай булган. Шәҗәрә ул яшәү тантанасы, сулар һава, туфрак, газиз җир. Ул тамырын буйлап Аккан, алкан, борынгы да, яшь тә, хәзерге. Шәҗәрә ул биек, изген йортын, аңа тиеш син бер кайтырга. Анда синең туганың да, җир дә, җан да, кан да тиеш тартырга. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар, Елмаеп, Хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын, таң сипте өсләренә, хуш исле саф чукларын. Чәчкәләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан Киенгән, әйттеләр, син сеңелкәй, ник үзгәрдең, нишләдең, нигә кызыл чукларын, нигә алсу төсләрен? Әйтте кызыл ромашка, төнлә минем яныма ятты батыр сугышчы, атты дошманнарына. Улы бер үзе сугышты, уны биш укчыга каршы Чигенмәде, тик танда яраланды кулбашы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик ошады Чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чугында. Көн дә аны сагынып балкыйм мин таң.